сарай если убирать, так? Бу сарайларны алып атсагыз безгә нишләргә кирәк? Без әйберләрне кая куеп бетерик? Монда олы яшьтәге кешеләр, балалар бар. Без нишлик? Нурбаян урамындагы күп йортлар 60-нчы елларда төзелгән. Аларны төзүдә Кукмара киез итек комбинаты зур роль уйный. Утын белән җылытыла торган йортлар өчен утын сарайлар да салына. Тора-бара ул сарайлар склад рәвешенә әйләнә. Бар кирәк-яраклар өйдән шунда күчә. Вакыт узган саен бу сарайлар туза, искерә, җимерелә. Бүгенге көндә янгын чыгу куркынычы янаучы, өйсез эшсез йөрүчеләрнең җыела торган чүп-чар белән тулган урынга әйләнә. Тик биредә яшәүчеләр ул сарайларны сүтүгә каршы, чөнки күбесенең яшелчә кайнатмалар саклар өчен базы бар. Безгә гаражларны сүтәбез дигән хат килде, ә без гаражсыз берничек тә булдыра алмыйбыз. Чөнки анда безнең бөтен кышкы киемнәр, балаларның велосипедлары шунда саклана. Фатирда куярга урын юк, балконнар да юк безнең. Гаражларны сүткәч әйберләрне кая сакларбыз, белмим. Структураларның күбесе тиешле хәлдә сакланмаган. Нәтиҗәдә тиешле игътибар булмау сәбәпле иске сарайлар җимерелә башлады. Күп кенә биналарның түбәсе җимерелде, тирә-юньдәге территориядә чүп-чар таралды. Шул сәбәпле биналар янгын куркынычы һәм криминаль куркыныч тудыра. Бүгенге көндә йорт яны территорияләрен төзекләндерү буенча эш алып барыла. Бу эшләр Нурбаян урамы 2-нче, 4-нче, 6-нчы йорт яны территорияләрендә авария хәлендә булган иске сарайлар белән кыенлаша. Склад бүлмәләрен калдырырга теләгән гражданнарга Кукмара шәһәренең шәһәр төзелеше советы белән яңаларын төзүне килештерү тәкъдим ителә. Совет гаризаны карагач, төзелеш сәбәпләре канәгатьләндерелгән очракта уңай җавап биреләчәк. Тузган объектлар арасында мунчалар да бар. Алар йортларда душ һәм ванна бүлмәләре булмагач төзелгән. Әмма әлеге корылмалар шулай ук законсыз. Том территориясында андый әйбер төзелергә даже рөхсәт алам дигән очракта да рөхсәт тә бирә булмый, төзелергә берничә мөмкинлек юк. Безнең шушы зонада бүгенге көндә ремонт эшләре бетеп килә, капитальный ремонт эше бара. Гафиятуллин 1 адресы буенча мунча төзекләндерелә. Кемдер бу иске сарайларга дәгъва әйтми һәм җимерергә риза, ә кемдер киләчәктә дә аларны келәт урынына куллану өчен биналарны ремонтларга тели. Иске төзелешләрен җимерү һәм яңаларын төзү мәсьәләсе барлык кызыксынучыларның килешенгән гамәлләре булганда оештырылган һәм сроклары кыскарган булырга мөмкин. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.